Эфирда яңалыклары вакыты, студияда Лейсан Галиева. Исәнмесез. Бүгенге тапшыруыбызның төп темалары. Традицион учрашу. Калабызда мәгариф хезмәткәрләренең август киңәшмәсе узды. Потребность в 175 местах остается только в микрорайоне среди детей двухлетнего возраста. Җиңүнең 80 еллыгы уңаеннан Габдрахман авылының мемориаль комплексы яңартылды. С каждого поселения очень много ребят, чтобы некоторые из них не вернулись. Татарстанда Жей, Корбыз фест фестивале шәһәр халкы өчен төрле активлыклар тәкъдим итте. Очень здорово, что в будний день, в каникулярное время, последнюю неделю лета, такое яркое мероприятие для горожан, для наших деток. Ел сайын яңа уку елы алдыннан районда мәгариф хезмәткәрләренең август киңәшмәсе уза һәм бу елда искәрмәт булмады. Инженер мәктәбендә бүген традицион педагогик конференция узды. Аның төп темасы мәгариф системасы, үсеш векторлары, өстенлекләр һәм бурычлар. Помимо капитальных ремонтов и строительства новых школ будут обновляться детские сады и колледжи. Конференция эше Россия Федерациясы мәгариф министры Сергей Кравцовның видео мөрәҗәгатеннән башланды. Аның сүзләреннән соң мәктәпкә җыенырга ярдәм ит акциясе узды. Мәктәп портфельләре 5 укучыга бирелде. Мәгариф системасы, үсеш векторлары, өстенлекләр һәм бурычлар. Конференцияның темасы мәгариф идарәсе җитәкчесе Ирина Павловская докладында яңгырады. Аның сүзләренә караганда, районда мәктәпкәчә белем алу мөмкинлеге 100% тәшкил итә. Барлыгы 89 мәктәпкәчә учреждениедә 11 меңгә якын бала тәрбияләнә. В сентябре планируется открытие нового детского сада «Полянка» на полигоне, 164 места, построенного при полной поддержке ПАО «Татнефть». Потребность в 175 местах остается только в микрорайоне среди детей двухлетнего возраста. Оптимальләштерү максаты белән 40-нчы һәм 41-нчы балалар бакчасы берләштерелә. Мәктәпкәчә учреждениеләрнең зур проблемасы – кадрлар булмау. Агымдагы елның 1 сентябренә 180 хезмәткәр җитми. Районда укытучылар җитмәү дә күзәтелә. Ирина Павловская шулай ук мәгарифтәге үзгәрешләр темасын күтәрде. Сентябрьдән тарих предметы программасы безнең төбәкне үстерү турында уку курсы белән тулыландырылачак. Киләсе елдан рәсем сәнгате, музыка һәм физика кабинетларын яңадан җиһазлау эшләре башлана. 2 ел дәвамында яңа җиһазлар хезмәт дәресендә һәм ватанны саклау һәм иминлек нигезләрендә дә барлыкка киләчәк. Балалар һәм яшьләрнең иҗтимагый хәрәкәтен үстерү турында Зөһрә Кырмакаева чыгыш ясады. Беренчеләр хәрәкәте Әлмәттә 2023 елдан гамәлгә ашырыла. Бүген 16800 укучыны һәм 2800 остазны берләштерә. Одна из приоритетных задач, которая стоит перед нами сегодня, движение должно стать доступным для каждого ребенка в нашем районе, независимо от места проживания, интересов, успеваемости. Это важный показатель эффективности наших общих усилий. Балаларның юл транспорт травматизмы профилактикалауга чарада аерым игътибар бирелде. Агымдагы елның 7 аенда республика юлларында балалар катнашында 271 юл транспорт һәлакәте теркәлгән. Аларда 7 бала һәлак булган һәм 291 яраланган. Әлмәт районында бу вакыт эчендә 16 яшькә кадәрге балалар катнашында 8 юл транспорт хәрәкәте булган, 8 бала яраланган. Соңгы 10 елда беренче мәртәбә барлык фәннәр буенча бердәм дәүләт имтиханнары нәтиҗәләре республикадагы уртача күрсәткечләрдән югарырак. Район башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Айдар Каюмов укытучыларга мондый казанышлары, намуслы хезмәтләре һәм һөнәрләренә тугры калулары өчен рәхмәт белдерде. Конференция иң яхшы мәгариф һәм фән хезмәткәрләрен бүләкләү тантанасы белән тәмамланды. Алсу Нуриева, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе.
Ознакай районы Сүйіндік ауылында яңа фельдшер-акушерлык пункты ачылды. Әлеге бина районда сәләмәтлек саклау милли проекты кысаларында тізілген 21-ші ФАП буларак ачылды. Бу авыл халкы өчен көтеп алынган сөйүнечле вакыйга булды. Бу хакта тулырак мәгълүмат Эльмира Шарифуллина материалында. Чарада катнашучыларны район башлыгы Марсель Шайдуллин һәм Ознакай үзәк район хастаханәсенең баш табибы Илдар Шихапов сәламләп, изге теләкләрен җиткерде. Бу инде безнең 21-нче ФАП була. Районда безнең 47 ФАП эшли. Бөтен ФАПларда фельдшерлар, медсестры, акушерки укомплектованность у нас 100%. Медицина хезмәткәрләренә рәхмәт хатлары һәм яңа ФАПның ачкычы тапшырылды. Ал тасманы кисеп, бина эченә узгач, кунаклар һәм авыл халкы биредә яңаша җиһазландырылган уңайлы бүлмәләр белән танышты. Без бик шатбыз, без бик көткәнек моны. Без инде Тәнзиләнең дә инде исән сау эшләп, пенсиягә чыккачында эшләсә ярар дип көттек. Bütün шартлары тудырылган. Безнең өчен дә, аның өчен дә эшләргә бу бик яхшы күренеш. Тәнзилә Әхмәтҗанова фельдшер-акушерлык пунктында 36 ел хезмәт куя. Хәзер инде яңа заманча шартларда эшләү җиңелрәк ди ул. Шушы авылда фельдшер булып эшлим 36 ел. Менә нинди матур ФАПка күчтек. Шушы ФАПта ярдәм иткән бөтен кешегә рәхмәтемне белдерәм. Яңа ФАПта процедура бүлмәсе, пациентларны кабул итү кабинеты, персонал өчен киенү бүлмәсе, санузел һәм башка бүлмәләр бар. Пациентлар өчен дә, хезмәткәрләр өчен дә барлык шартлар да тудырылган. Быел инде безнең районыбызда 2 ФАП төзелде, Кәтем авылында һәм инде Сөйіндік авылында. 2нче елга да безнең план буенча 2 ФАП төзелә. Шуңа күрә менә соңгы 5 елда карасак, менә 10 ФАП төзелде безнең авылларыбызда. Чара район үзешчәннәре әзерләгән музыкаль программа белән үрелеп барды. Әлеге бина авыл ФАПлары арасында иң олысы һәм аның төзелеше 2024 елның ноябрь ахырында башланган. Бүген авыл халкы бирегә авырып түгел, бәлки профилактик шартларда гына килсен дип теләделәр катнашучылар. Эльмира Шарифуллина, Рөстәм Акбаров, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәт районы Габдрахман авылында да яңартылган мемориаль комплексны ачу тантанасы булды. Бөек Ватан сугышында һәлак булганнар мемориалы һәм аның территориясе төзекләндерелеп, комплекста яңа һәйкәл барлыкка килде. Әфганстан, Чечня хәрби хәрәкәтләрдә һәм махсус хәрби операциядә катнашучыларны символлаштыручы 3 сугышчы фигурасыннан торган бронза композицияның авторлары Ижевск осталары Дмитрий Постников һәм Александр Суворов. Бөек Ватан сугышында һәлак булганнар мемориалына өстәмә скульптуралар Ижевск сынчылары Дмитрий Постников һәм Александр Суворовның иҗады тандемы нәтиҗәсе. Бу туган якны өйрәнү музей территориясендәге тыл хезмәтчеләренә һәм сугыш чоры балаларына куелган һәйкәлләрдән һәм укытучылар аллеясындагы укытучыларга багышланган һәйкәлдән соң өченчесе. Авторлар сүзләренчә, идея негезендә каһарманнарның гади халыктан булуы. Алар безнең арада үсеп, вакыты җиткәч икеләнмичә ватан каршында булган бурычларын үтәүчеләр. Яңа композиция батырлыклары илһам авыл тарихына мәңгегә язылган ватан сакчыларының ныклыгын символлаштыра. Ну, такие решили мы сделать образы, грубо говоря, пацанов, которые взяли срочную службу. И они попали в такую ситуацию уже. Они не делают каких-то там качков больших. Таких, или героев, ребят, там, да. Чтобы вот с таким взглядом. Простые пацаны. Простые парни. Комплексны торгызу һәм реставрацияләү Тахаудиновлар һәм Җәләевләр гаиләләре һәм авыл халкы ярдәме белән мөмкин була. Һәйкәлгә акча җыюда 200-дән артык кеше катнаша. Мемориаль комплексны төзү эшләре кыш көне башлана. Әлеге проектны Туган авыл хәйрия фонды директоры Равил Җәләев, төзелеш буенча инженер Руслан Халимов, Риваль Бакиров җитәкчелегендәге коллектив гамәлгә ашыра. Бәйрәмдәге төп геройлар тыл хезмәтчәннәре, сугыш хәрәкәтләре ветераннары һәм һәлак булган сугышчыларның әтигәниләре. Аларга бүләкләр тапшырылды. Аннан һәлак булган каһарманнарны 1 минутлык белән искә алдылар һәм һәйкәлгә чәчәкләр салдылар. Бу тантана авыл халкы өчен зур бәйрәмгә әверелде. Ул мәдәният йорты артистлары чыгышлары белән үрелеп барды. Кунаклар өчен кыр кухнясы эшләде, балалар өчен күңел ачу программасы оештырылды.
Елхауай ауылында да тізіклендіру эшләре дәвам итә. Авыл башлыгы Алмаз Хасаншин сүзләренчә, соңгы елларда үзара салым акчасын юлларны тәртипкә китерү һәм урам яктырткычларын заманча итүгә юнәлдерелгән. Бу хакта Татарстан Республикасы вәкилләре катнашында узган авыл җыенында да сөйләштеләр. Очрашуга республиканың җир һәм мөлкәт мөнәсәбәтләре министры Азат Кадыров, район башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Айдар Каюмов, Елхауай авыл җирлеге советы депутаты Азат Латфуллин килде. Соңгы елларда тормышка ашырылган күп санлы республика программалары торак пунктларда яшәүчеләрнең тормышын яхшыртуга юнәлдерелгән. Бу модульле фельдшерлык, акушерлык пунктлары, полиция участковыйлары бүлекләре, мәдәният йортлары төзелешләре дә, коммуналь инженерлык челтәрләрен алыштыруда, социаль объектларны яңартуда. Моннан тыш төзекләндерүгә Татнефть компаниясе дә саллы өлешен кертә. Мисал өчен Елхауайда быел компания гранты исәбенә 300 еллык билгеле тарихы булган шишмә яңартыла. Бу хакта тулырак Рәдифә Нигманова материалында. Елхауайдагы бу шишмә 3 гасырга якын авылның үзәге булып саналган. Авыл халкы аны кизләү дип йөртә. Күкәрле шишмә суын халык яратып кулланып кына калмый, аның чын мәгънәсендә шифалы булуына да ышана. Авылга беренче килеп утырган кешеләр Мәхмүд Яткаров һәм аның белән тагын 4-5 гаилә килгән. Аның хатыны үпкә чире белән җирле торган булган. Мәхмүд үзенең башкалар белән инде киткәннәр алгарак, ә монда аның хатыны калган. Бераз йөреп килгәч, аның хатыны бу үзенең ирен елмаеп каршы алган. Ә бит ул калган хәлсез, агарган, авыр нидә хәлдә. Әйе, аякка баскан. Төзекләндерү проектының инициаторы Елхауай авыл җирлеге башлыгы Алмаз Хасаншин. Проект Татнефть компаниясе гранты ярдәмендә Нов Public Art проектлар бюросы тарафыннан гамәлгә ашырыла. Әлеге оешма галимнәр, кураторлар, рәссамнар, архитекторлар һәм сәнгать һәм агарту өлкәсендәге экспертлар булган халыкара команда. Әлбәттә, алтын алмалар турындагы әкият 5 еллык Public Art программасы кысаларында алар тарафыннан 40тан артык арт-объект булдырылган иде. Мы хотим быть новыми такими первооткрывателями нового типа пространства. Безнең авыл җирлегендә дә яңа төрле тирәлек булдыруда беренчеләр буласыбыз килә. Бу проект башкаларга да үрнәк булып, башка авыл җирлекләрендә яшәүчеләр дә үз территорияләренә яңа мәгънә салып, яңа төрле үсеш булдырсыннар иде дигән теләктә калабыз. Опытом Алмаз Анасович, чтобы ему все понравилось. И глав других поселений понимали бы, как можно переиграть вообще жизнь как-то в селе, новые какие-то такие смыслы вложить и не побояться. Реконструкция проекты халык һәм кунаклар өчен уңайлы заманча территория булдыруны күздә тотам. Биредә эскәмияләр һәм чүп контейнерлары урнаштырылачак. Локаль традицияләргә һәм фольклор антропологик тикшеренү материалларына таянып, тематик бизәлешкә аерым игътибар биреләчәк ди архитекторлар. Шишмә янында бәйрәмнәр, туйлар һәм ял итү өчен мәйданчык барлыкка киләчәк. Шишмә үзе төбәкнең тарихи туристлык маршрутына яраклаштырылачак. Ул безнең шундый яңа технологиялар белән үзебезнең Татарстанда җиткерелгән материаллар белән эшләнәчәк. Шундый озак сроклы материаллар булачак. Карау, эшләү, озак кая түземле материаллар. Шундый көчле кызлар, егетләр ул проектны тормышка ашырдылар. Төзекләндерүдә пресс-композит, табигый таш һәм агач сыман материаллар кулланылачак. 3 гасыр дәвамында диярлек тәрбияле булып яшәгән кизләү быелдан яңа һәм заманча форматта үзен башкаларны шифалы суы белән тәэмин итүен дәвам итәчәк ди авыл җитәкчелеге. Аны кулланышка тапшыру ел азагына планлаштырылган. Рәдифә Нигманова, Алик Павлов, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Әлбәттә, җәйнең матур көне гаиләләр өчен зур бәйрәмгә әверелде. Балалар рәсем ясады, җырлады, әти-әниләр исә алар белән бергә яңа осталыклар өйрәнде. Чара Республика Татарстанда җәй проекты кысаларында үтте. Мәйданга килгән һәркем үзенә шөгыль тапты. Кемдер кул эшләре өстәгәнәсендә, кемдер уеннарда катнашты. Ә иң мөһиме, бала белән ата-ана бергә булды. В данный момент я прохожу песочную терапию. Хәзерге вакытта мин ком терапиясе узам. Рәсем ясыйм һәм шуның белән эмоциональ киеренкелекне төшерәм. Баш миенең 2 ярым шары белән эшлим, үземнең вак моторикамны яхшыртам. Бу эмоциональ киеренкелеге булган кешеләр өчен бик файдалы. Есть эмоциональное напряжение. Бәйрәмне Арбуз проекты оештырды. Алар үзләре идеяларын таба, үзләре үткәрә.
Арбуз изначально... Корбуз ул автомобиль, ул шараларны төрле активлар белән тәэмин итә һәм ул сез шараларда бер нинди ноктага да мохтаҗ булмаслык итеп ясалган күчмә сәхнә. Аны бер кайда тоташтырырга, электр белән тәэмин итәргә, монтажларга кирәк түгел. Без максималь мобиль. Максимально мобильные. Оештыручылар башта медиамейкинг серләрен ачты, тавыш белән эшләү, камера алдында чыгыш ясау, утны дөрес кую. Балалар үзләрен журналист, блогер итеп сынап карады. Ведем мероприятие. Ведем, все отлично. Аннан балалар үзләре тәмле коктейльләр ясап карады. Һәркемнең үз рецепты. Кокос все-таки он такой очень яркий. Он доминирует в органолептических свойствах, и здесь уже получится, что вы кокосом можете перебить все и будете просто пить баунти. Мне коктейль очень нравился, я сделала из вкусов кокоса, банана и апельсина. Мы подошли вон к той машинке, нам дяди рассказали, как сделать коктейль. Там было много сиропов, я выбрала персиковый, яблочный и банановый. Я их смешала, добавила газировку, и получился вкусный коктейль. Он по вкусу напоминает газировку буратино. Я смешала один кокос и все, и просто газировки, но получился очень вкусный. Мне кажется, я добавила чуть мало сиропа, еще можно было чуть добавить, и получился очень вкусный коктейльчик. Я налила цитрусовый лимон, и получилось очень вкусно, и цвет очень красивый. Ата-аналар әйтүенчә, мондый ял гаиләне берләштерә. Пришли с дочерью на прекрасное мероприятие «Арбуз Фест». Поучаствовали в приготовлении коктейлей. Очень увлекательно, ребенок доволен. Есть возможность проявиться, показать свою самостоятельность. Очень здорово, что в будний день, в каникулярное время, последнюю неделю лета, такое яркое мероприятие для горожан, для наших деток. Спасибо большое. Я делала коктейльчик, он был сделан из гранита и лимонадин, да. Потому что понравился такой вкус, такой запах вкусный был. Әлмәттәге бәйрәм җәйнең бер бизәге булды. Татарстанда җәй проекты дәвам итә. Мисал өчен бу атнада Комсомол паркында велоэкскурсия узачак. Алия Муратова, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бүгінгі шулар иде. Мин Ләйсән Галиева һәм монтаж операторы Булат Усманов сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.